Татарстан елга күлләрендә су күтәрелү дәвам итә. Мишә, Ныкрат, Әнҗирә, Иш, Шишмә елгаларында ул 4-тән алып 20 сантиметрга кадәр арткан. Башка сулыкларда киресенчә кими башлаган. Бу гадәттән тыш хәлләр министрлыгының көндезге сәгать 4-кә булган мәгълүматы. Су астында әле дә 6 күпер һәм 3 юл участогы кала бирә. Бар җирдә дә әйләнеп илтүче юллар бар. Кешеләрне эвакуацияләү кирәкми. Лаеш һәм Балтач районнарында 11 хуҗалыкта хәл тотрыкланган. Куйбышев һәм Түбән Кама су саклагычларында боз китә. Куйбыш районындагы Бырындык авылында 14 хуҗалыкны су баскан. Балалар мәктәпкә урау юлдан йөрергә мәҗбүр. Аңа кыр юлы да су астында калган. Бырындык ел саен язгы ташудан зыян күрә. Ул инкүлектә урнашкан. Якын тирә авыллардан да кар сулары шушында агып төшә. Бердәге хәлне Илдар Сафиуллин күреп кайтты. Гадәттә белем алуны энә белән кыйы казу дип әйтәләр. Ә менә Бырындык авылы укучылары өчен кыйыны казып та торасы юк. Күргәнебезчә, су инде монда шактый. Карлар эре нәтиҗәсендә су барлыкка килгәч, белем йорты менә шулай утрауда калган. Безнең бит бу беренче тапкырга түгел, җылдагы галәмәт. Мәктәп директоры белән ике як ярга басып сөйләшкән кебек су аркылыгына аралашырга туры килде. Мәктәптә 30-дан артык бала укый, күрше авыл малай кызларын автобус ишек төбенә кадәр китерә ала. Директор әйтүенчә, дәресләр гадәти режимда бара. Автобус монда арты белән килә дә, башка авылныкылар орттан утыралар да, авылларына кайтып китәләр. Башта зур булып, аннан кечерәк, ана туфли белән йөри башлыйлар. Дөрес, мәктәпкә илтә торган икенче юлда бар. Анысы бераз гына урау, ләкин коры күлдәвек юк. Балалар нигездә шуннан йөри. Башлангычларны кайтканда укытучылары узата. Менә шулай су басса да инде без мәктәпнең арткы өлешендә махсус юл ачылган. Шуннан балаларны иләренә озатабыз. Алар аның белән таныш. Һәрбер укучы шуннан кайта, инде бату чираклары юк әлегә. Без суга кермибез, әйләнеш, юлдан барабыз. Басканым юк, суга кергәнем юк. Сусыз юлдан мине әти затып килә. Күргәнегез иртә белән кадаган, менә күпме киткән уже. 15-20 сантиметр уже. Су артмый, кими бара, тиздән мәктәп яны коры булачак ди авыл җирлеге башлыгы. Берничә ел элек монда вак таш салып юлны күтәрткән булганнар. Тик аны су ташкыны юып алып киткән. Берәр камаз таш салдырсак, менә монда бу 2нче елга булгандай хәл булмый инде бу. Күтәртеп эшләп куярга кирәк. Ел сайын шундый хәл инде ул, әзрәк булачак. Былтыр булмады да ул, чөнки былтыр безнең сулар булмады бит инде вообще. Суны суыртудан файда юк диләр. Бырындык авылы түбәнлектә урнашкан. Куйбыш районының күп өлешендәге кар сулары шушыннан агып Зөя елгасына куя. Бу торак пунктта 200-гә якын хуҗалык бар, 14тән су баскан. Бәрәңге җирләре шуңар ияләшкәннәр. Су кермәсә бәрәңге юк, булмый. Бу ел ничек өмет бармы бәрәңгегә? Бәрәңгегә өмет бар, су керде. Бик күп су керде. Гөлзада Әхмәтҗанова бу нигездә ярты гасырга якын яши. Бәрәңге бакчасы Каралты курасы язын су астында кала. Идән астындагы су җир астыннан чыга. Урны шундый. 2021 елда су идәнгә кадәр күтәрелгән. Үзләрен коткаручылар килеп чыгарган булган. Базда суда, идән астында суда. Бер кемгә дә үпкәли алмыйбыз инде, үзебез гаепле. Татарстанның гадәттән тыш хәлләр министрлыгында хәбәр итүләренчә, Зөя елгасында су акрынлап кими башлаган. Тиздән ул Бырындык авылыннан да китәчәк диләр. Куйбыш районыннан Илдар Сафиуллин, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр